935 hadis An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri xabar etdi, qala Rasulullah, Allohning elchisi sallallohu alayhi va sallam aytgan: "Iza aslama al-abdu fa hasuna islamahu." Agar bir kishi islom qabul etib, onun islomi, ya'ni yaxshi etib shu islom dinini tutsa, kataballohu lahu kullu hasanatin kana azlafaha. Alloh subhanahu taala onun islomga qadar bo'lgan ishlagan barliq yaxshi amallarini yozashadi. ومخيت غنخ كل سيئة كان أزلفها. Шулай исламга кадәр кылган аның барлык начар гамәлләрен Аллаһ юкка чыгарачак. Сумма кана бa'да залика al-qisas. Шуннан соң гына шушы көннән башлап хисап башлана. Al-hasanatu bi'asharati amsalika ila 700 ضعفин әйткән бишә инде. Аның яхшы гамәлләре 10-нан алып 700-гә кадәр тапкырланачак. Ва sayyi'atu bimithliha illa man yatajawaz Allahu azza wa jalla anha. Инде начар гамәлләре өчен бер начар гамәл язылачак. Әле ансы да Аллаһ субханәһу тәала аңа кичермәсә генә. Аллаһ субханәһу тәала аңа кичермәсә генә, әле Аллаһ субханәһу тәала ансында кичерүе бар. الشيخ أتى في هذا الحديث وهذا الحديث تضمن معنى الحديث الأول وزيادة. Bu hadis aldan ukan hadis şekilde uzuna mağnanı ala, şu mağnanı bkile, lakin buna üsteme var. Nindi üsteme? وهي أن المضاعفة تكون إلى 700 ضعف وذلك بحسب إيمان العبد وصدقه وإخلاصه وفي تعامل مع الله تبارك وتعالى. Шулай ук без әйттек, кешенең яхшы гамәлләре 10-нан алып 700-гә кадәр тапкырлана дидек. Ләкин бу кашан 10-га тапкырлана? Кашан 50 тапкыр тапкырлана мәсәлән? Кашан 100 тапкыр, кашан 500 тапкыр, кашан 700 тапкыр? Бу нәрсәгә карый бу? Кешенең йөрәгенә. Беренчедән аның ихласлыгына, аның дөрестлегенә шу гыйбадәтендә кем өчен эшли ул? Нәрсә өчен эшли ул? Нәрсә өмет итә ул? Нәрсә тели ул шу гыйбадәтеннән? Шулай ук Пәйгамбәрнең сөннәтенә, аның бу гыйбадәте Пәйгамбәрнең сөннәтенә ничек туры килә? Шулай да бу ягъни аның йөрәгенә, аның дөрестлегенә, аның ихласына әйләнеп кайта. Ике кеше намаз укый. Бер төрле намаз укыйлар. Ике кеше мәчкә килеп керде. Икесе укыйлар инде намаз. Мәсәлән, мәчкә кергәч укыла торган 2 рәкать намаз укыйлар. Берсенә 10 әҗр савап язылырга мөмкин. Берсенә 700. Бер гамәл эшләр, бер нәрсә арттырмый да, киметмий дә. Кая әйләнеп кайта? Йөрәгенә. Аның ихласлыгына, аның гыйлеменә. Аңладыңызмы? Хәтта булырга мөмкин кирип намаз укый, хәтта ошо намаз өчен бер нинди әҗр савап алмаска мөмкин. Хәтта кирип намаз укып, ошо намаз өчен нәрсә алырга мөмкин? Гынах алырга мөмкин. Шуңа күрә бу барысы да әйләнеп кайта аның йөрәгенә, аның ихласлыгына. وأن الحسنات التي عملها يكتبها الله عز وجل بكل حسنة 10 مثل ما يتك. وأن السيئات التي أسلفها ووقع فيها وجاء عليه الإسلام يعني الله ووقع فيها وجاء عليه الإسلام فإن الله عز وجل يمحو تلك السيئات لأن الإسلام يجب ما قبله. Шулай ук кеше шуңа күрә исламга килде икән, ислам кабул итте икән, ислам дине белән яши башлады икән, Аллаһ субханәһу тәала аның моңа кадәр булган барлык гөнаһларын кичерә. Аллаһ субханәһу тәала аңа кадәр булган барлык гөнаһларын да кичерә. Шуңа күрә бүген мәсәлән, хәтта безнең татар халкында, башка халыкларда күпме кешене күрәбез инде ничә еллар, инде 50 яшьтә, 60 яшьтә, 70 яшьтә, 40 яшьтә гомер буе яшәгән Аллаһка гыйбадәт кылмыйча. Нинди гөнаһ бар, барысын да эшләгән. Менә сиңа чыгырга юл. Аллаһ агалам, күпме синең гомерең калгандыр. Шуңа күрә, әгәр син бүген шушы хадисләрне ишетеп, син бүген Аллаһка кайтасың икән, башыңны сәҗдәгә бәрәсең икән, тәүбә итеп, Аллаһ бит синең барлык гөнаһларыңны кичерә. Синең 40 ел буе, 50 ел буе, 60 ел буе эшләгән синең барлык гөнаһларыңны кичерәчәк.
һәм шул вакытта эшләгән бөтен яхшы гамәлләреңне сиңа калдырачак. Кыямәт көндә син үлчәүдә шушы яхшы гамәлләреңне табачаксың. Табачаксың. Шуңа күрә бу бит котылу. Бу бит котылу, бу бит чыгу юлы. Шулай киресенчә килә хәдисләрдә, кеше гомер буе яхшы гамәл кылып эшләргә мөмкин. Садакасын да бирә, йортлар төзи, тегесен эшли, монысын эшли, юллар сала, ягъни яхшы гамәл кыла кешелек өчен. Ләкин Аллаһ янына кайта, тәүхид иясе түгел. Аллаһка гыйбадәт кылучы түгел, аның бу яхшы гамәлләре языла моңа. Файда китерәме бу яхшы гамәлләре? Юк, аңа бу яхшы гамәлләре бер файда китермәячәк. Әгәр ул тәүхид иясе булмаса. Әгәр ул тәүхид иясе булмаса, шуңа күрә, әгәр бүген инде гомерең үтеп тә инде гыйбадәт кылмадың икән, Аллаһ белән, бәлки синең 3 көнең гомерең калгандыр. Бәлки синең 3 көнлек гомерең калгандыр. Бәлки шушы син 3 көндә башыңны сәҗдәгә барып, бәреп, Аллаһка гыйбадәт кылып, Аллаһ синең бөтен гомер буе кылган гөнаһларың кичереп, Аллаһ янына мөселман булып, тәүхид иясе булып кайтырсың. Шуңа күрә үкенергә ничек була инде, не отчаиваться, как бы өметеңне өзәргә кирәк түгел. Өметне өзәргә кирәк түгел. Аллаһ Субхану тәгалә гөнаһларны кабул итүче, кичерүче һәм ул гына бар тик туры юлга бастыручы. Аллаһу алам.